Матур бәйрәм иртәсен без Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Арифуллина Руфия Фәрит кызына багышлыйбыз. Бар якыннары бергә җыелып, алтын юбилее уңаеннан аңа махсус котлау бүлеге тапшырырга булганнар. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Наил Халилович улы Риналь белән иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең кадерле кешебез, сөекле хатыным, фәрештәдәй ягымлы әнием 1971 елны 30 июнендә Яңа Зеленая авылында дөньяга килгән. Мәктәпне укып бетергәч, һөнәри белем алып, гомерен сәүдә тармагы белән бәйли. Иң гүзәл чагында мин яраткан хатынымны мәңгелеккә үз парым итеп гаилә кордык. Аллага шөкер, татулыкта 2 татлы алмаларыбыз, балаларыбыз үсеп җитте. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез, хатыныма, әниебезгә 50 яшь тула. Кадерле хатыным, әнием, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрмә. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Син кирәксең миңа, син кирәксең. Гомерлеккә җаным, гомергә. Син кояшым минем, аяз күгем, син бәхетем минем бу җирдә. Аллаһыдан саулык сорыйм сиңа, озын гомер сорыйм һәр иртә. Бәхет өчен миңа күп кирәкми, син янымда булсаң, шул җитә. Очрашканбыз, кавышканбыз икән, бу билгеле юкка түгелдер. Шатлык, кайгы күптән уртак безнең, гомеребез уртак гомердер. Язмышыма рәхмәтлемен җаным, синең сөюеңне тойганга. Без бәхетле җаннар, синең белән икебез дә бергә булганга. Әнкәем, күз нурым, җанымны җылыткан өчен, авыр чакта ярдәм иткән өчен, төп киңәшләрең, җылы сүзең, нурлы йөзең, шатлыкларыбызга сөенеп яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа, әнием. Чын күңелдән безгә ана мәхәббәтен татытып, җан җимешем, балам дип, иркәләп, сөеп назлаганың өчен рәхмәт. Сиңа авыр сүзләр әйтеп, күңелеңне рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит безне. Озын гомер телим, хәсрәт кайгы күрмичә, һаман шулай әткәй белән бергә, терәк булып, бергәләп, матур яшәвеңне телибез. Әникәем, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер-фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем, зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса синең өчен җаныбызны бирербез. Синдәй әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын. Әтикай белән бергә яшәгез сез бәрәкәттә, терәк булып гомергә. Хөрмәтле Руфия Фәритовна, чын күңелдән бар матур теләкләргә дә бик теләп кушылабыз. Һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны яңгыратабыз. Бик шибәр булып тугансың, бу матур дөньяларга. Тик күзләр генә тимәсен, матурым субханалла. Бир кулыңны кулларыма, сөйлә сереңне, йөрәгеңнең келәтенә яшермә сөюеңне. Карасаң күзләремә, кирәкми сүзләреңдә, карашыңда укыладыр мәхәббәт күзләреңдә. Сине күргәч йөрәгемә сөю уты кабынды. Гөрләп янам ялкынында тынычлыгым югалды. Син диеп йөрәгем тилә, син диеп җырлый күңел. Син диеп яшисем килә, син бердән берем минем. Карасаң күзләремә, кирәкми сүзләреңдә, карашыңда укыладыр мәхәббәт күзләреңдә.
Таңнар аткаш талға қонып, сайрый сандуғаш. Менде сайрыйманым кебек, янарымда сен бұлғаш. Тіксин ойларымда жылы болып жанымда. Өмірлікке, мәңгілікке барым бол сен янымда. Қарасаң күзілеріме, керегіміз сүзілеріңде. Қарашыңда ұққаладыр мәхаббет күзілеріңде. Қарасаң күзілеріме, керегіміз сүзілеріңде. Қарашыңда ұққаладыр мәхаббет күзілеріңде. Қарашыңда ұққаладыр мәхаббет күзілеріңде. Қарашыңда ұққаладыр мәхаббет күзілеріңде. Руфия Фәрит кызы Арифуллинага 50 яшь уңайыннан кызы Эльвира, кияве Дамир, оныклары Самира һәм Ясмина иң җылы теләкләрен юллыйлар. Безнең өчен бик кадерле булган хөрмәтле әниебез. Сине матур бәйрәмең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Якты йөзле, киң күңелле, игелекле булуың белән син барыбызны да үзеңә тартып торасың. Тырыш һәм тәвәккәл, сабыр, батыр йөрәкле син әни. Тормышның матур якларын гына күрергә тырышып, бер кайчанда зарлануны, уфтануны белмичә, сагыш моңга бирешмичә яшәүне яратып, тирә-юньдәгеләрне хөрмәт итеп яши беләсең. Син безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Шундый гади, эчкерсез, ачык күңелле булып калды. Алдагы көннәрдә дә тормышыбызга ямь истәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, балаларыңның, оныкларыңның, туганнарыңның янәшәсендә бәрәкәтле гомер итүеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Әни сүзе иң изгесез, иң кадерле, иң гүзәл, иң газиз кеше дөньяда, ягымлы, назлы күзләр. Куркынычлар да янамый, әни янда булганда. Бары әни созар кулын син ялгыш абынганда. Иң тәмлесен, иң татлысын ул бирер бүлеп сиңа. Баласы тук булса гына куанып торыр шуңа. Фәрештәдәй саклап йөрер, гомер биргән ул әни. Үсеп буйга җиткәч бала ул аңа һаман нәни. Хезмәтләрең өчен һәр вакытта алдынгы урынны яуладың. Гаилә бәхете өчен армый-талмый эшләдең син, артта калмадың. Безнең балачаклар матур үтте, пар канатлар безне саклады. Ата-ана назлы безне баккан, җил давыллардан да яклады. Без бурычлы сиңа гомер буе, кулдан килгәннәрен эшләрбез. Син булганда әле без балалар, синнән алып яшик, көчләрбез. Туган көнең котлы булсын әнкәй, бүләк итеп бирәм җылымны. Кояш гомере телибез без сиңа, кабул итеп ал син җырымны. Хөрмәтле Руфия Фәритовна, барлык изге теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Сагына шул эзелеп, сагына шул уйларында гелбез балалар. Әнкәебез килде яныбызга, күчтән эшкә алып алмалар. Әнкәебез килде яныбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бер җимешләрдә әнкәй алмалары тәмлерәк. Әнкәебез килде яныбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бер җимешләрдә әнкәй алмалары тәмлерәк. Күңелле бергә шәйләр шүл, татмыдасың алма исләре. Әнкәй белән бергә килгән кебек, авылыбызның яты кичләре. Әнкәебез килде яныбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бер җимешләрдә әнкәй алмалары тәмлерәк.
Çalmalar kebek enkeyiminin Sözlerde demli izgiler Yaşa enkey bizni sevindirip Bir sılxıday uzun ömürler Enkey biz kilidi yanımızga İler biz bugün yemlerek İsteldeki beden şimişlerden Enkey olmaları demliler Enkey biz kilidi yanımızga İler biz bugün yemlerek İsteldeki beden şimişlerden Enkey olmaları demliler İsteldeki beden şimişlerden Enkey olmaları demliler Enkey olmaları demliler Mengi yaşagız eniler Kaygı hasret görüp yaşagız İsteldeki beden şimişlerden Enkey olmaları demliler Alдағы кытлау хатын biz sizge bir туган kardeşigiz Miralюбовлар гаиләсе Венера Фәритовна, тормыш иптәше Игорь, уллары Владислав һәм Максим тарафыннан укып китәрбез. Иң якын булган Газиз апам. Рөхсәт итсине бүгенге матур юбилеең белән котларга. Рөфия апам безнең тормыш авырлыкларына һич бирешми торган. Бар кыенлыкларга да гел елмаеп, позитив караш белән карап яши торган җан. Ул безгә якыннарына җан җылысын кызганмыйча, гел шатландырып яшәргә тырыша. Ике сөекле балаларын тормыш иптәше белән тәрбияләп матур гомер итте. Бүгенге көндә инде ул әби статусын йөртә. Якыныбыз безнең. Син кайсы вакытта гына килсәк тә безне бик җылы каршы аласың. Наил жизни белән бергәләп, безгә бар яклап та үрнәк булып матур яшисез. Кадерлебез, алтыныбыз безнең. Котлыбыз синең гүзәл бәйрәмең белән. Телибез сиңа җир йөзендәге бар яхшылыкны, саулыгың какшамасын, бәхет кәсәң бушамасын иде. Иң мөһиме сиңа гаилә иминлеге, җан тынычлыгы телибез. Тормыш иптәшең, балаларыңа нык терәк булып, аларны сөендереп, безне куандырып, мәңге яшә. Рөфия дигән исемең бигрәк килешеп тора. Йөзләрең елмайган саен гүзәл нур белән тула. Синдәй шибәр, гүзәлләрне очратып була сирәк. Бел, кадерлем, син бит безгә бик кадерле, бик кирәк. Ни теләгән теләкләрең кабул булсыннар иде. Менә җәйләр белән бергә тулган көннәрең килде. Алып килсен бу бәйрәмең шатлыкларын тау булып, кесәләрең бушамасын, ел буе торсын тулып. Газизыбыз, азмы җирдә матур теләк, күп алар диеп язган. Артта күпме авырлыклар, борчу мәшәкать калган. Хәзер инде гомерләрнең иң тәмле чагы җитте. Бар сагышлар онытылып, кайгылар артка китте. Без телибез көннәреңдә кояш нуры балкысын, төннәреңдә тулы булып зәңгәр аең калыксын. Сәламәтлек ташламыйча бәхетләр килеп торсын. Гомерләрең гүзәл чәчкә, матур гөл булып торсын. Хөрмәтле Рөфия Фәритовна, юбилеегез сезнең күңелләрдә мәңге онытылмаслык бәйрәм булып калсын. Ә моңа бер туганнарыгыз сайлаган алдагы җыр ярдәм итсен. Бәхетте кояныр шаққына
гомер тантанагыздан читтә Руфия Фәритовна, кыдаларыгыз Наил абый һәм Наилә апа да калмаганнар. Махсус сезгә дип котлау еллары язганнар. Аны тыңлап китәр өчен әле һаман да безнең белән калыгыз. Кадерле кыдагыебыз безнең, күркәм юбилеең котлы булсын. Синең олы, мәрхәмәтле йөрәгеңдә кояш җылысы, туганнарыңа шәфкатьлелек, ярдәмчеллек хисләре урын алган. Без синең уңган, һәр кешегә ярдәмен кызганмый, бар эшне җиренә җиткереп эшли белүеңә гел сокланып яшибез. Якын туганнарыңа игелекләрен күреп, Аллаһы Тәгалә алдагы көннәрдә дә озын гомерләр, бар эшләреңдә дә уңышлар белән яшәргә насыйп итсен. Һәр вакытта да шундый игелекле күңелле, сабыр йөрәкле, матур кеше булып кал. Иң мөһиме, сиңа гаилә иминлеге, җан тынычлыгы телибез. Кыдабыз белән бергәләшеп, балаларыбызга нык терәк булып, аларны сөендереп, безне дә куандырып мәңге яшәле. Руфиябез алтын безнең, бар эш хәленнән килә. Күзләреннән җылы нурлар бөтен җиргә сибелә. Олыны ихтирам итеп, хөрмәтләп яши белә. Кулларыннан ни тотынса, бар эше аның килә. Бәхетле без син булганга, һәр чак янәшәбездә. Тик уңышлар көтеп торсын сезне һәр эшегездә. Ни теләгән теләкләрең кабул булсыннар иде. Менә матур җәйләр белән бергә туган көннәрең килде. Алып килсен бу бәйрәмең шатлыкларын тау булып, бәхеткәең дигәннәре ел буе торсын тулып. Кадерле Руфия Фәритовна, бар теләкләрдә югарыдан кабул булсыннар. Хәзер яңгыраячак җырда бәйрәмегезне бизәсен. Якын итеп килгән күпме дус туганнарым, туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем,
Матур бәйрәм иртәгезне якын дустыгыз, хезмәттәшегез Динара Фәгим кызы Ягудина һәм фермерлык хуҗалыгында эшләп килүче барлык хезмәттәшләрегездә юллаган котлау хаты тегәлләр. Рус халкында китеп барган атны туктата ала торган, янган өйгә керә ала торган хатын-кызларны тасвирлаган шигъри юллар бар. Менә без дә үз дустыбыз Рафия Фәритовнаны шундый юлларга туры килә торган холыклы хатын-кыз дип әйтер идек. Гомере буе сәүдә тармагында булган дустыбыз көчле холкы ярдәме аркылы бар казанышларына да үзе иреште. Ачык күңелле, шат, җырларга да, биергә дә оста булган бу хатынны авылда белмәгән, хөрмәт итмәгән кеше дә юктыр. Атым хатын дибез үзара аның турында. Чөнки аның баскан җиреннән ут чыга, әйткән һәрбер сүзе кыйммәткә ия. Без шундый дустыбыз бар булуы белән горурланабыз. Ул күп авылдашларга да ярдәм итәргә тырыша. Кадерле дустыбыз, алтын юбилеең матур җәйдә килде. 50 яшь ул күп түгел әле. Гомерләрнең асыл уртасы гына. Сиңа Раббым саулык, исәнлек, озын, иманлы гомер бирсен. Балаларыңның казанышларына куанып, аларның хөрмәтен сизеп яшәсә идең. Туган кебек якын дуслар була, йөрәгеңне аңлый белүче. Шатлыгыңа ихлас сөенүче, кайгы-сагышларны белүче. Бер кабымны бүлер дуслар була, синең өчен янып көюче. Өелгәндә тормыш ваклыклары якын күреп сине сөюче. Горурланыр шундый дуслар була, ихтирамлы синең үзеңә. Һәр уңышка синең сөенә ул, гадилеге чыккан йөзеңә. Минем шундый якын дускаем бар. Мин бәхетле дустым, син барга. Еллар аша күпме сыналган без, яшик бергә, барыйк гел алга. Самаварлы өстәл артларында сер бүлешү, дускай, әй рәхәт. Кул күтәреп дуга кылыйк әле. Дуслык өчен Ходай мең рәхмәт. Котлы булсын дустым юбилеең, изге теләкләрне юллыйбыз. Әле ярый син бар безнең өчен, бик кадерле булган дустыбыз. Хөрмәтле Руфия Фәритовна, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, дусларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Tırmış kulasa, nişler idim yanlarında dostlar bulmasa. Günlerinde nurlu kıyaş dilimde ayım. Zilde jirken kışta jirken sen olduz kayım. Dostlar bula oturmuş da sanavlığına. İn bakıtlı küşüğüne dostlardan ona. Sandı sıka karal sıkmay düzger mi teser. Dostu bulut kışta bulut nek bizlik teseler. Baylık beylemi mallar, kaygı şatlıkla bölüşüp tartılgan canlar. Kupşı bekte bir işmedik, biz bitir atılar. Kılıç yek balkan bulabız, kalkılsa yadılar.